Татар тілінен білім текшіру татарша диктант дүния күлем акциясы 26 сентябрьдә онлайн форматта узачак. Акцияда катнашырга дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов та теләк белдергән. Бу хакта Бөтен дөнья татар яшьләре форум рәисе Ленария Мөслим матбугат очрашуында хәбәр итте. Быелгы ният ТСРның 100 еллыгына багышлап 100 мең кеше туплау. Барлыгы 555 сүз чыга, 3 диктор, 3 текст, 30 ил һәм 62 төбәк катнашырга җыена. Татарстан өчен Ибраһим Гази, Россия төбәкләре өчен Нәби Дәүли һәм чит илләр өчен Авзал Шамов текстын сайлаганнар. 3 автор да Бөек Ватан сугышында катнашкан. Текстлар бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган. Санитар-эпидемиологик шартларны үтәп, халыкны традицион форматта аудиторияләрдә дә җыеп булачак. Моның өчен аудитория җыярга теләгән филолог экранда күрсәтелгән сайтта теркәлү узарга тиеш. Biz инде барлык татар оешмалары булган ул 62-гә якын төбәктә уза быел. Һәрбер илләрдә күбрәк ул СНГ һәм Европа илләрендә катнашучылар күбәйде. Быел ниятебез ТСРның 100 еллыгы белән бәйләп 100 мең катнашучыны җыю. Быел санитар-эпидемиологик ситуацияга бәйле онлайн форматта уздырырга булдык. Аны чынлап да кем бакчада утырган кеше дә, өйдә, офиста утырган кеше дә, һәрбер кеше үзенең смартфонын яки телевизорны кабызып, кушып экраннарны үзе мөстәкыйль рәвештә дә яза ала. Шулай ук кем үзенә җаваплы булганлар мәйданчыкта оештыра ала.